2 алтын, 5 көмеш һәм 10 бронза медаль. WorldSkills чемпионатында Башкортостан яшьтәре зур еңү яуланы. Был медалдар республика өчен аеруча мөһим, чөнки киләсе ел яшьтәр арасында һөнәри осталык чемпионатының финалы Өфөдә үтә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы WorldSkills хәрәкәтенең төбәк координация үзәге баш белгесе Гөлшат Нәбиева. Һаумыгыз. Шулай итеп, еңүчеләр билдәләнде, берничә медаль ияләре асыкланды безнең республиканың шәһәт. Кемдер улар, нинди компетенциялар буенча еңүчеләр? Быел 7-нче яшь профессионалдар милли чемпионатының финалында Башкортостандан 84 конкурсант катнашты. Улар 61 компетенция буенча үзләренең һөнәри осталыктарын күрсәтте. Һәм 6 сентябрьдан 21 сентябрьгә тиклем барган ошо финалда без шундый еңүләргә өлгәштек. 2 көмеш, 2 алтын, 5 көмеш, 10 бронза һәм 21 һөнәри осталык өчен дигән медаль менән бүләкләнде безнең конкурсанттар. Һәм нинди яшь категорияларында? Был чемпионатта 2 яшь категорияһы катнаша ала. Ул 10 яшьтән 14 яшькә тиклемге мәктәп укучылары һәм 16 яшьтән 22 яшькә тиклемге урта белем бирү йортлары студентлары. Һәм безнең еңүчеләр улар башласа кайсы яшь категориясына карый? Безнең еңүчеләр 2 яшь категориясында ла бар. Мәсәлән, юниордар дип әйтәбез мәктәп укучыларын. Улар иһә беренче урында яулай алманы, ләкин икенче урында безнең видеопроизводство, граф дизайны, маляр һәм декор эшләре дигән компетенцияларда Стәрлетамак, Октябрьский һәм Сибай калалары мәктәп укучылары икенче урын яуланы. Шулай ук бронза медальды 2 компетенция буенча Өфө мәктәбе укучылары алып кайтты. Был юниордар арасында. Был юниордар, 16 яшьтән 22 яшькә тиклемге студентлар, конкурсанттар арасында тик 2 алтын медалыбыз бар. Ул фармацевтика компетенцияһынан Бирск медицина һәм фармацевтика колледжы студенты Абдуллина Земфира алтын медаль яуланы һәм Өфө тимер юлы транспорта техникумы студенты Нурдинов Вахид. Шулай ук 2 компетенциянан көмеш медаль яуланык. Ул ташты архитектур эшкәртү һәм күп фатирлы йортларда карау компетенцияһы. Унда Сибай күп профильле профессиональ колледжы һәм Октябрьский колледжы студентлары катнашты һәм улар икенче урын яуланы. Шулай ук бронза медалын алучылар да булды. Улар 8 компетенциянан. Быел пандемия бүтән өлкәләргә лә үзенең талаптарын куйды һәм WorldSkills-ка ла шундай ук ул кагыла бит инде. Нинди үзенчәлеге булды быелгы конкурстың? Быелгы чемпионат традицион рәвештә үтмәне, яңы дистанцион форматта үтте. Был иһә чемпионатка кагылышы булган һәр кем өчен зур һынау булып торды. Чөнки эшсе һөнәрләрдә ничек дистанцион баһаларга? Шул яктан зур һорау булды, әмма оештыручылар ничек тикшерделәр? Конкурсанттың һәр бер майданчыгында камералар куелды. Иң кәмендә 2 камера булды һәм ошо майданчыкта тибәйтек конкурсант үзе генә булды. Камеранан оештыручылар белгечләр караны, улар менә тура эфирда дигәндәй Мәскәүдә, Казанда, Новосибирскта һәр бер белгес үзенең компетенцияһының конкурсантларын тикшереп ултырды инде. Әмма камеранан күрү ул сифатлы эште күрү дигәндә аңлатмый бит әле. Сифатты ничек баһаланалар эшләнгән эштән? Ундай эште баһаланалар. Буның өчен иһә экспресс почта ярдәмендә эшләнгән эшләрде Казан, Мәскәү һәм Новокузнецк калаларына җибәрдек. Ундагы экспертлар иһә эштәрде үз кулдары менән карап тотып дигәндәй тикшерде, баһаланы. Чемпионат ул елда оештырыла бит инде һәм елда еңүчеләр турында ишетәбез, горурланабыз. Бу чемпионатка ничек эләгергә? Был чемпионат
Мәсәлән, мәктәп укучылары, юниордар арасында үткәрелгән чемпионатка. Әйе. Бұл чемпионат сиктерендә елда Рәсәйдә мәктәп укучылары өчен киләсәккә билет проекты тормышка ашырыла. Ошы проект сиктерендә, киләсәккә билет дигән проект сиктерендә мәктәп укучылары ошо чемпионатта бирелгән компетенциялар менән таныша ала. Һайлы балалармы укучыларда, катнашучыларда? Юк, катнашучыларды бары тик теләге булган катнашучыларды гына алалар. Бұл чемпионатта катнашу өчен теләк белдерергә кирәк. Бuna теләктәре уларның касан килеп сыга? Мәктәп укучылары ошо ук киләсәккә билет проекты секторында үткән фестивальдә нинди компетенциялар барлыгын күрә, якындан таныша, нинди уку йортында был һөнәр ияһе булырга әзерләйдер икәнен әзерләгәннәрен белә һәм мәктәпте тәмамлагач ошо уку йортларына укырга инәләр һәм әгәр дә уларның теләктәре бар икән ошо үзләре һайлаган компетенциялар чемпионатта үзләрен һынап карайдыр. Шундай осрактар булганы бармы республикада? Мәсәлән, юниор чемпионатында катнашкан, артабан шул ук конкурсант, техникум студенты буларак та чемпионатта катнашкан. Шундай мисалдар булганы бармы? Ундай мисал бар. Безнең Мәләвез күп профильле профессиональ колледжында сухое строительство һәм штукатурные работы. Төзелеш һәм бидә эшләре. Төзелеш һәм бидә эшләре компетенцияһында укытучы тәүдә укусын әзерләне, мәктәп укусын әзерләне. 1-2 ел укусы катнашып, яхшы һөҗүмтәләргә ия булды һәм мәктәпте тәмамлагач, ошо ук Мәләвез күп профильле профессиональ колледжга укырга инде һәм ошо ук укытучы менән артабан эшен дәвам итте. Һәм шул ук чемпионатта ла сыгыш яһай. Уңыштары ничек ул студенттан? Уңыштары бик яхшы, һәйбәт дип әйтергә була. Быелгы финалда призер була алмады, ләкин 4нче урында. Катнашкан иңгәшләр һәм бу профильле укытуның үзенә күрә бер аңгай өлгеһе шулай да инде. Бuna яшь һөнәрмәндәр, улар катнашалар конкурсларда, артабанғы язмышы уларның ничек? Улар белән кызыксыналармы, эш бирүчеләр, сакыралармы, көтәләрме? Эш бирүчеләр кызыксына һәм бу чемпионатка уларда үзләренең ниндидер өлешен индерә. Күп осракта улар спонсор булып та сыгыш яһай һәм бuna ошо профессияла үзләрен төрле яктан күрһәткән, ошо һөнәр менән эшләргә, ошо һөнәр өлкәһендә үзләрен күргән яшьтәрне улар әлбиттә курсалайдар дип әйтәйек һәм улар укып беткәч үзләренә эшкә алалар. Эш бирүчеләр менән дә без тыгыз бәйләнештә улар менән бергә эшләйбез. Һәм еңүчеләр безнең республикадан елда булып тора. Алтын, көмеш, бронза медаль алучылар. Уларның артабанғы язмышы белгә килә. Беләбез, улар Россия кимәлендәге чемпионаттан, дөнья, халыкара кимәлендәге чемпионаттарда катнашалар. Артабан ничек була икән уларның язмышы? Бездә төбәктә ундай студентлар бар, ошо дөнья чемпионатында катнашкан. Улар иһә уку йортын тамамлагас, ошо һөнәр буенча эшкә инә. Ошо эштә үзләрен дәвам итә, төрлесә күрһәтә һәм яшь буын мәктәп укучылары, студентлар, кемдер ошо компетенциялар, мәсәлән, чемпионатка әзерләнә, уларга укытучы буларак улар менән бергә эшләйдәр, тәҗрибәләре менән уртаклашалар һәм безнең менән дә тыгыз бәйләнештә һәр вакыт. Бәйләнештә дә югалтмайсыз. Әйе. Эш бирүчеләр һәм төрле предприятие, оешмаларның был чемпионатка интергән өлеше турында әйткәйник. Бuna уку йортларының, ошо чемпионатта катнашкан уку йортларының, техникумдарының чемпионатта катнашу нимә бирә уларга? Уларның матди техник базаһы бүгенге көндә нинди кимәлдә һәм чемпионатта катнашу уларга нинди мөмкинлек бирә? Унда төрле республиканың төрле колледждары укытучылары беренчедән танышалар, аралашалар, үзләренең тәҗрибәләре менән бүлешәләр. Бер яктан
конкуренциялар бар, оны аңлашыла, ләкин икенче яктан бына улар бер шундай зур гаилә, команда кебек, чөнки катнашучылар саны ла күп, компетенциялар да күп, һәм бына бер гаилә булып танышып, белешеп, шулай инде бер-беренә ярдәм итеп торалар, һөйләшәләр, күрешәләр. Һәм материаль техник база ягынан да, әлбиттә, һәрбер компетенцияны тормышка ашыру, уны үстерү өчен материаль техник база яхшы булырга тиеш. Һәм киләһе ел Өфе чемпионаттың финалын каршы ала. Убыга нинди әзерлек алып барыла? Матди техник база әзерме? Башкортостанда 61 компетенция тормышка ашырыла. Бuna финал компетенциялары 100-дән артык. Шуңа күрә әлеге вакытта Карыклаган компетенцияны республикала тормышка ашырга әзерлек башланырга тиеш. Без уларны белем бирү йортларына бүләбез һәм әлбиттә уларны яһазландырабыз. Чөнки әйтеп үтүемчә, шу компетенцияларны үстерү өчен һәм киләһе ел 2021 елда финалга чыгу өчен әлбиттә яхшы материаль техник база, корамалдар кирәк. Уларны иһә компетенция менеджерлары алдынгы дөнья стандартларына ярашлы инфраструктур Кимәлгән. Листка, тибет кагызга язып күрһәтәләр һәм бuna һәрбер майдансык, һәрбер эш корамалы ошо инфраструктур биткә ярашлы булырга тиеш. Һәм әйттегез, 60-тан ашу компетенция Башкортстанда тормышка ашырыла дип, барлык уку йортларында был чемпионат хәрәкәтенә кушылганмы? Юк, барлык уку йортларында түгел, әмма киләһе ел чемпионат бездә республикала үткәс, без бөтеннән дә бергә эшләргә уйлайбыз. Бuna югары уку йортлары уларның үзләренең компетенция үзәкләре бар, ләкин улар студентлар әлегә катнашмый. Улар юниорларны, мәктәп укучыларын был чемпионатка әзерләйләр. Һәм улар бuna юниор хәрәкәтен үстерү өчен зур ярдәм булып торалар. Ул Стәрлетамактагы Башкорт дәүләт университетының филиалы, Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты һәм аграр университет. Һәм киләсәктә чемпионаттың финалын Өфедә үткәрүгә был компетенция үзәкләре үзенең өлешен индерер дип ышанабыз, шулай бит. Әлбиттә. Әңгәмәгез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт. Киләһе ел Өфө югары кимәлдә чемпионатта ҡаршы алыр дип көтөп ҡалабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, киләһе ел Башҡортостан World Skills чемпионатының финалын ҡаршы ала. Башҡортостан йәштәренең уңыштары һәм чемпионатҡа әҙерлек тураһында World Skills хәрәкәтенең төбәк координация үҙәге баш белгесе Гөлшат Нәбиева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.